Исәнмесез, хөрмәтле укучылар? Үсемлекнең вегетатив органы тамырны өйрәнүне дәвам итәбез. Исегезгә төшерегез. Үсемлекләрнең нинди тамырлары була? Дөрес, төп тамыр, өстәмә тамыр, ян тамырлар. Аларның һәрберсе зональ төзелешкә ия. Тамыр каплагыннан башлап әлеге зоналар нинди тәртиптә урнаша? Тамыр каплагы, бүленү зонасы, үсү зонасы, суыру зонасы, үткәрү зонасы. Бүгенге дәрестә тамырларның яшәү шартларына бәйле рәвештә үзгәрешләре белән танышырбыз. Үсемлекнең тамырдан туклануы хакында сөйләшербез. Яшәү шартларына карап, тамырлар төрлечә үсеш ала, төрле зурлыкка ия була. Мәсәлән, бодай, арыш, борчакның тамырлары якынча 2 метр тирәнлеккә үссә, яфраксыз тызлак керпе үләненең тамырлары тирәнлеккә 15 метрга кадәр җитә. Тамырның төп функциясын искә төшерик. Бу, әлбәттә, үсемлекне туфракка беркетү һәм аның минераль туклануын тәэмин итү. Тамырлар тамыр басымы ярдәмендә сыеклыкны, су һәм анда эрегән минераль матдәләрне бәбәккә куа. Үсемлекнең суы аерылып чыгуны табигатьтә дә күрергә мөмкин. Яз башында яфрак бөреләре ачылганчы ук рәңге, кайын һәм башка агачларда язгы сок хәрәкәте башлана. Әгәр кайын агачының ботагында ярык булса, аннан кайын суы агуы күренә. Кайын суы туклыклы матдәләргә, витаминнарга бай була. Бу матдәләр үсемлеккә бөреләре бөртү, ачылу өчен кирәк. Кайын суы тәмле дә, сәламәтлек өчен дә файдалы. Аны киселергә тиешле кайын урманнарында әзерлиләр. Аны тиешсез урында, бигрәк тә шәһәр янындагы урманнарда әзерләү тыелган, чөнки ул агачларны зәгыйфләндерергә һәм хәтта кыруына китерергә мөмкин. Яшәү шартларына җайлашу процессында кайбер үсемлекләрнең тамырлары үзгәргән һәм өстәмә функцияләр үти башлаган. Тамырларның үзгәрешләрен карап китик. Төп тамырда туклыклы матдәләр туплаган үсемлекләрнең тамырлары тамыр азыклар дип атала. Тамыр азыклар барлыкка килүдә сабакның аскы өлешләре дә катнаша. Мондый тамырлар кишер, редис, тырма, чөгендер, шалканда һәм башка үсемлекләрдә була. Дәлия, җир грушасы кебек үсемлекләрдә туклыклы матдәләр төп тамырда түгел, бәлки өстәмә тамырларда туплана. Һәм бер үсемлектә күп сандагы тамыр бүлбеләре барлыкка килә. Ваниль, үрмәле гөлдә өстәмә эләктермә тамырлар үсеш ала. Алар ярдәмендә үсемлек нинди дә булса терәккә, мәсәлән, вертикаль стенага яки агачка ябышып үсә. Шулай итеп яфракларын өскә, кояш нурларына алып менә. Күке яше, Һинд камышы, монстера һәм башка дымлы тропик урманнарында үсүче үсемлекләрнең кәүсәләрендә һәм ботакларында үсә торган һәм ирекле аска салынып торган һава тамырлары була. Андый тамырлар яңгыр суларын йота һәм үсемлеккә әлеге үзенчәлекле шартларда үсәргә ярдәм итә. Муртал, саз кипарисы яки башка баткак яр буйларында үсүче үсемлекләрнең тамырлары җир яки су өслегеннән чыкканчы өскә таба вертикаль үсә һәм калкып тора. Күзәнәк аралыклары буенча һаваны ала һәм тамырның астагы өлешләренә үткәрә. Мондый тамырлар сулыш тамырлары дип атала. Кайбер тропик агачларның кәүсә яки ботакларында җиргә кадәр җитеп үсүче терәк тамырлар була. Мәсәлән, терәк тамырлар баньян яки пандануска хас. Аерым төр агачларның тамырлары гөмбә-гөмбәлеге белән тыгыз элемтәгә керә. Гөмбә белән агач арасында ике организм эчендә файдалы мөнәсәбәт, симбиоз урнаша. Агач тамырлары гөмбәдән су һәм минераль тозлар, ә гөмбә исә үсемлектән органик матдәләр ала. Бу симбиоз микориза дип атала. Тукранбаш, торна борчагы һәм башка үсемлекләрнең яшь тамырлары үзенә бер төрле үзгәргән. Аларның яннан җибәргән яшь тамырларына бактерияләр кирип урнаша. Бу тамырлар бүлбешекләр рәвешен ала. Әлеге бактерияләр һаваның газ хәлендәге азотын үзләштерергә булышлык итә. Шулай итеп, мондый үсемлекләр азотка ярлы туфракта да үсә ала. Моннан тыш азот бу үсемлекләрдә туплана. Шуңа да торна борчагы, тукранбаш һәм люцернаны яшел ашлама дип атыйлар. Кузаклылар туфракның 1 гектар мәйданында 100-дән алып 250 килограммга кадәр атмосфера азотын туплый ала. Шуңа да кырларда системалы рәвештә кузаклы үсемлекләр үстерү киңәш ителә. Тамырлар үсемлекнең башка органнары кебек үк сулыйлар. Алар кислородны туфрак төерчекләре арасындагы һавадан ала. Әгәр туфракта кислород аз булса,
Тамырлар начар үсә, чери башлый. Мәсәлән, үсемлек артык дымлы туфракта үсә алмый, чөнки анда су һаваны этеп чыгара. Туфракны һәр вакыт йомшартып тору зарурлыгы, сугаруның режимлы булу таләбе шуның белән аңлатыла. Тамырларның үзгәрешләренә багышланган дәресебезнең теория өлеше тәмам.